Хайырлы кеш, эфирде қонақтар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Мүслим егіншілері ураққа түшті. Исламы фермер қожалығында урып жеу барышы журналистлар көздігінен. Милли бейрамнар девам ете. Усыда Петрау, Дусайда Сабан той. Алы шақмақтан Гүлмахира һәм Мөхтәр Габидуллиннар медаль алды. Медальнең дә ниндие мәхәббәт һәм тугрылык өчен медален тапшыру мизгелләре безнең репортажда. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак рәсми хроника. Районның мәгариф учреждениялар җитәкчеләре белән утырыш уздан. Район башлыгы Рамил Муллин алып барды. Утырышта район мәгариф идарәсенә яңа җитәкче тәкъдим ителде. Ул моңа кадәр Мөслим лицей директоры булган Хәбибуллина Лилия Яхди кызы. Моңа кадәр мәгариф бүлеге җитәкчесе вазифаларын башкарган Ләйлә Харисовага район башлыгының рәхмәт хаты тапшырылды. Узган атнада туган як агрофирмасы уракка старт бирде. Аның артыннан ук Исламов крестьян фермер хуҗалыгы да урып җыюга киреште. Быел урып җыю 10 көнгә алданрак башланды. Авыл хуҗалыгы белгечләре моны корылыкка бәйләп аңлата. Исламов крестьян фермер хуҗалыгы көзге бодай суктыра башлады. Хуҗалыкның Олы Чакмак районындагы басуында 276 гектар майданда 4 комбайн эшләде. Биредә эш комплекслы төстә алып барыла. Комбайннар икмәк суктыра, алар артыннан пресс-подборщик салам җыя. Корылык біраз оңашына кеметті енді. Бұлғанын жиып алабыз. Тырышабыз енді. Нешікте болса әзірек пәтері болсын деп. Биыл мына 5-ші сезонға кірем. Әйбәт кін әйтіп шәрге батылмасқа. Быел җәй коры килде. Яңгырлар булмау, аномаль эсселек һәм җилле һава торышы туфрактагы корылыкка китерде. Мондый шартларда уңышның мул буласына өмет итеп булмый. Уңыш бик күп түгел, конечно, корылык аркасында яңгыр да булмады. Барыбыз да белеп торабыз. Шулай да инде булганнарын югалтусы җыеп аларга кирәк. Шулай ук инде техника безопасность, пожар куркынычсызлыгы буенча да bütün таләпләрне үтәргә кирәк. Убаркын алып барганда менә үзебез дә күреп торабыз. Исламов хуҗалыгында басу кырларын сразу эскәртү агрегаты белән эскәртеп баралар. Бу ни өчен дигәндә андый-мондый хәл була күрмәсен, конечно, булганда ут таралмасын өчен. Бүгенге көндә Намус август агрофирмалары да уракка төште. Район басу кырларында 36 комбайн эшли. Хуҗалыклар уракка яхшы әзерлек белән килгән. Техникада ашлык складлары да тулысынча әзер. Көтелгән уңыш булмавы гына күңелне тырный. Табигатьтән узып булмый, булганының бәрәкәтен бирсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Мөслим телевидениесе. Юлчыларның да урак исте, юл төзелеше һәм ремонт өчен көннәрнең коры торуы мөһим. Татарстан җәмгыяте дә кояшлы көннәрдән файдаланып калырга ашыган. Бүген алар Мөслим Актаныш юлында ремонт алып бара. Мөслим Актаныш юлының 70-78 километр аралыгында юл ремонты бара. Халык өчен бу көтелгән ремонт. Шушы юлдан Актаныш, Башкортстанга баручылар юлдагы чокыр-чокырлардан, карамалы яклары, сикертмәле юллардан күптән җәфа чигә иде. Бу инде күптән халык өчен көтелгән юл. Хәзерге вакытта подсилающий слой җәю белән шөгыльләнәбез. Бу эштә безнең бер бульдозер, автогрейдер, бер погрузчик һәм бер грунтовый каток эшли. Бүген 5 километрга якын юл өслегендә ком җәю эше бара. Аның өслегенә чуерташ түшәлеп асфальт салыначак. Юл эшчесе Олег Булавенко эшләр өзлексез бара дип әйтә. Техникалар иртәнге сәгатьләрдә үк эшкә керешә. Bizning ish soat 7dan boshlanadi. Biz уже soat 7da bunda bo'lamiz. Soat 7dan уже ish tutira. Soat 5larga 6larga qaytamiz. Qanchaycha время bitiramiz deb o'ylaymiz endi. Бульдозерда Ольгин авылы егете Владимир Шахмаев. Техника 3D спутник белән эшли. Бу җирне төгәллек белән грунтлау мөмкинлеге бирә. Бульдозер артыннан грунт катогы килә. Аны Айрат Галиев иярли. Мен бу оешмада 8 ел эшлим инде хәзер. Юлда. Җәй көнне катокта, кыш көнне КамАЗда, КДМда карап торабыз. Ну, юлларның мотор булуы үзебезгә дә бик мөһим инде. Юллар әйбәт булса халыкка да әйбәт. Үзебез юлда машина белән йөргәч, беләбез инде. Сикетмәле җирләрендә, җирләрендә, начар җирләрендә. Техника хорошая, зарубежная, облегчение всем. Проект все через спутник проходит, уже идет все точно. Не как раньше, не сравнишь уже. Юлларның төзеклеге, тигезлеге һәркем өчен кирәк. Иминлек иң беренче чиратта юлларның торышына бәйле. Татавтодор егетләре тиздән Мөслим Олы Чакмак юлына да чыгачак. Биредә юл өслегенә ремонт башкару, асфальт җәю өчен беренчел чималлар инде кайтарылып та куелган. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.
8 июль Россияда гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә. Әлеге бәйрәмне Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутатлары тәкъдим иткән. Гаилә мәхәббәт һәм тугрылык көнен үткәрү буенча оештыру комитетының мәхәббәт һәм тугрылык өчен медале дә бар. Райондашларыбыз арасында да әлеге медальгә лаек булучылар шактый. Быел ул Олы-Чакмак авылында яшәүче Гөлмахира һәм Мөхтәр Габидуллиннарга тапшырылды. Гөлмахира һәм Мөхтәр Габидуллиннар Россия Федерациясының мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә лаек булды. Бүләкне район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадретдинова һәм ЗАГС бүлеге җитәкчесе Язилә Мәгалимова тапшырды. Медаль ияләренә район башлыгы Рамил Муллинның котлавы җиткерелде. Өйләнешкәч Гөлмахира белән Мөхтәр төп йортта каената-каенана белән яши башлыйлар. Йорт салып башта әти-әнине башка чыгардык, аннан үзебезгә шушы йортны салдык дип искә ала бүген Гөлмахира апа белән Мөхтәр абый. 74 елда biz Мөхтәр белән өйләнештек. Безнең яши башлаганга озакламый 50 ел була. Бер-беребезгә юл куеп, сабыр итеп яшәгәч, тыныч кына, матур гына яшәдек, Аллаһка шөкер. 3 балага гомер бирә алар. Илнурлары авыл җирлеге башлыгы, киленнәре Айгөл Олы-Чакмак мәктәбендә математика укыта. 9нчы сыйныфны тәмамлаган Язилә дә әбисе, әти-әнисе һөнәрен сайлаган, укуын Ярчалыда педагогия колледжында дәвам итәчәк. Ират йортның тоткасы. Мөхтәр абый яшьлек елларында колхоз эшеннән кайтып кермәсә, хәзер үзләренең пай җирләрендә печән үстерү белән шөгыльләнә, умарта карый. Мин кайтып кермәдем. Советлар Союзының бер башына йөрергә туры килде. Алтай краена да бардым, Ерак Себергә дә бардым. Короче, 4 яклап әйләнеп чыктым инде. 90нчы елларда К700 тракторына күчкән һәм лаеклы ялга чыкканчы эшләгән. Килешеп бер-беребезне аңлап гомер иттек. Күпчелек юлда булгач йорт мәшәкатьләре бала тәрбияләү Гөлмахира өстендә булды ди Мөхтәр абый. Сынауларда күп булды, сабыр иттек. Инде алдагысы хәерле булсын ди Гөлмахира апа. Мөнира Арсланова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Соңгы елларда бала тәрбияләүче гаиләләргә пособиелар артты. Узган ел пандемияга бәйле бала тәрбияләүче гаиләләргә ярдәм күрсәтелде. Бала тудыру буенча пособие күләме дә артты. Социаль яклау линиясе буенча 3 яшьтән 7 яшькә кадәр балаларга түләү билгеләнде. Шул хакта тулырак Хәлилия Шәймиева материалында. Яңа түләүләрне 8 яшьтән 16 яшькә кадәр балалары булган Оскаремле гаиләләр һәм 12 атнага кадәр йөклелек белән хастаханәгә исәпкә баскан хатын-кызлар алырга хокуклы. Пособие алу өчен төп күрсәткеч гаиләнең керем күләме. 2 июля этого года был подписан указ президента Российской Федерации о единовременной выплате семьям с детьми, где это мы говорим выплаты школьникам. В семьях, где есть дети от 6 лет до 18, будет выплачена единовременная выплата в размере 10 тысяч рублей. Заявление мы будем принимать с 15 июля по 1 ноября. Гаризаларны пенсия фондының теләсә кайсы территориаль бүлегенең клиентлар белән эшләү хезмәтенә килеп, яисә дәүләт хезмәтләренең бердәм порталы аша тапшырырга була. Если же семья, которая им претендует на эти выплаты, они могут обратиться и в августе, и в сентябре, и так далее. Выплата идет на 12 месяцев. 1 июльдән Оскаремле гаиләләрдән гаризалар кабул итә башладык. Бүгенге көндә 34 гаиләдән гариза кирде. Авыл җирендә бит инде бик авыр бит инде яшәүләре, эш юк. Безгә хәтта әзгенә булса да ярдәм булыр инде хөкүмәттән. 8 яшьтән 16 яшькә кадәр бала үстерүче тулы булмаган гаиләләр 4997 сум, иртә срокта исәпкә баскан йөкле хатын-кызлар августтан башлап ай саен 5311 сум акча алачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бәйрәмнәр дәвам итә. Узган шимбәдә Яңавылса авылында Петроузда. Петроуны элек урып җыю алдыннан билгеләп үткәннәр бәйрәм мөһим чарага кадәр ял итү, табигатьне зурлау, шыкрана кылу кебек кабул ителгән. Асыл үзгәрсә дә бәйрәм дәвам итә. Петроуның күңелле мизгелләре алдагы сюжетта. Петрау кунакларын район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марина Бадретдинова, иҗтимагый совет рәисе Рушат Султанов бәйрәмдә тәбрик итте. Бәйрәмдә катнашучыларны Усыкай буйлар ансамбле, җырчылар Вадим Захаров һәм Ринас Әхмәтов сәламләде. Без шул хәтле шат шундый бәйрәмнең узуына. Исән-сау, сәламәтлек, еллар тыныч имин булсын. Менә әле бүген яңгырлар бирде Аллаһ Тәгалә безгә. Яңгырлар явып бетте. Һава әйбәт шундый. Табигать кушагында сабан тыйды. Петров бәйрәм бер кашанда күргән юк иде. Шуннан да монда бик күңелле икән. Алар инде
Şunu tatarlar indi oran, jırları da tatarça jırlılar. Bunun şerefleri var buna. Çürüp yitip jüreyim. Bina bir kışıy, halıkları da bir motor, bir kurtem. Bir 10 yıllık bulganım, jırlı başına vaqtda çakıranlarım bunda meni. Ben 10 yıl uzganda ketken, bu yıl tankeriga nasip buldu indi. Motor Büktaşy, Ali Petrovning boshlig'ina, ali tag'in bir necha rayonlarda, avullarda bo'lsa var shunga ko'ra motorgina beremtirga, motorgina berimdan uzdirg'aysin. Petrovda 500 ga yaqin kishi qatnashdi. Bayramda bo'laklanuvchilar da ko'p bo'ldi. Motor traditsiya bo'yicha jiyinda qatnashgan eng ulkan xotin-qiz ham eng ulkan iratni belgiladilar. Petrov abisi Klara Igosheva bilan Petrov babasi Proxor Nikolayevga ovul җирлеге boshlig'i bo'laklar topshirdi. Liliya Shaymiyeva, Dinar Nuritdinov, Musim televideniyasi. Bu günni Dusay avulunda da bayram gürledi biride Soban toyun ötkərdiler. Bayramның tüp səbəbi ise Donlu Dusay kitabın təqdir etüydi. Şərada rayon başlığı orunbasarı Azat Ahmedjanov qatnaşdı. Donlu Dusay kitabının avtoru Müjahid Ahmedjanov әлеге kitapqa avul tarixi, onun kişiləri, onlarning kun ko'rishlari, avul bilan bəyli istelikler toplangan. Dusayның da, көрішінің de özünün kitapları var. Bir oylaganda bütün avulның da pasportu bolgan şekilde her avulның özünün kitabı bulurga tiyiş. Dusayның kitabı Donlu Dusay deb atala, bik motor çıktı. Dusaylar özleri bik aktif buldular bu meselede. Aktif yazdılar, aktif katnaştılar. Hem indi kitap yazılıp bitkenden soň akşa izlep yürüge de doğru kilmedi. Onlar özleri azazlap bulsa da kitabның hakkını özleri köterdiler. Kitapны тәкъдир итү Сабантуй формасында milli уеннар белән үрелеп барды. Балалар кашыкка йомырка салып йөгерде, шүлмәк батты, авыш баганага менде, күз бәйләп бүләктә кисте. Bugün bizim bayık avulu yerlerinin Dusay avulunda bir zorlu bayram ütkərilə. Dusay avulunun 100 yıllığı. Bu çaran ütkəriuge köp qonaqlar qaytdı mine. Dusay avulunun işmekerleri tarafından uyuşturulgan bayram indi bu. Dusay avulu müzeyinde bektiriş halkı bilen tanılgan avul. Bugün köngüller qo'zg'algan kun, hisler toshgan kun, shunga ko'ra mine maydan girildi. Hem narsa teskile, tuğan oğlum senin yemni, anlatalmam hiç kine. Sende ötken günlerimde güya sıldışkine. Düşlerime küresin, sen sağışlarına kümesin. Balaşak bir şey çula yoksundura küresin. Bizim bunda tuğanlarımız, özümde Ministim rayonu Urezmet avlundan. Şunun için tuğanlar bilen bir kurşu özü bir gür. Bəxət bitim doğal, mine şuşulay. Tanışlıkta, sağlıkta, ünlükte yaşarga yazsın. Barımızға da bayramlar bilen. Her bir soğantılarga çıgabız. Halka bizden riziklar uşuy. Mine şulay ettirip bayramımızını yaxşı ettirip ötkərerge yazsın. Tuğum, Dusayda tuğu istemekte şüleyip çaldılar. Ramazda buldu. Kadirgi vakitte İnceler elinde avulda işleyim. 70 yaş olup gele. Avulga kınaqa qaytım, yaşasıları korup bulmak oldu. Bayram бик җыйнак, тыныч, матур үтте. Балалар өчен уен майданчыклары, кабартылган таулар, батут, карусель, отынгычлар эшләде. Сату нокталары да күп иде. Бу көнне авылда күптән көтелгән яңгыр да яуды. Лилия Шәймиева, Динар Нуритдинов, Мөслим телевидениесе. Россия ул Сабантуй узганга 2 атна була bayram шауқымы әле кимеми. Bayram алдыннан Мөслимнең яшьлек спорт комплексында Татарстан сәнгать осталары концерты үтте. Әлеге чарада бүләкләнүчеләр дә күп булды. Концертны Илдар Кыямов белән Резеда Салахова алып барды. Тамашачыларын Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Васил Шайхразиев белән Мөслим районы башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Кем үзебезнең милләткә хезмәт итә, шулар белән очрашып, аңлашып, рухланышып, тагын кайтып, Алла кылса, бирсә, тагын да шулай очрашып, милләт өчен шулай хезмәт итәргә мөмкинлек бирсен. Хәзер инде барыгызны да Татарстанда salamlıyız. Tatar dünyası eli yaşi, Tatar dili eli yaşi, Tatar milleti yaşi, anın gırıf adetleri nık, anın nigisi nık, anın elhamdülillah Allah'a rahmeti, anın dini var. Eğer şular birge bulganda elbette halkının kileşegi var. Şunun için indi biz hizmet etken her bir kişiye ihlas kulüdemin zor rahmetini jitkiresim kile. Şimdi de her bir kişi öz durmuşunda, öz işin tiyişli derecede yaxşı edip işlese, halkından, ul çirlikten, ul milletten kileşegi var.
Васыл Шейхразиев белән Рамил Муллин бер төркем райондашыбызга бүләкләр дә тапшырды. Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әгъзасы Мөслим районының почетлы гражданины Мөҗәһит Әхмәтҗановка татар әдәбиятын үстерүгә зур өлеш керткәне һәм нәтиҗәле иҗади эшчәнлеге өчен Татарстан Республикасының атказанган сәнгать эшлеклесе дигән мактаулы исем бирелде. Милләтебез алдында хезмәтен исәпкә алып һәм татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башкарган зур эшләре өчен Мөслим районы башлыгы орынбасары Азат Әхмәтҗановка һәм район мәдәният бүлеге җитәкчесе Ирек Сәлихҗановка Бөтендөнья татар конгрессының татар милләтенә күрсәткән олы хезмәтләре өчен медале тапшырылды. Шулай ук милләтебез алдында хезмәтләрен исәпкә алып, бер төркем райондашыбыз Бөтендөнья татар конгрессының рәхмәт хатларына лаек булды. Мы приехали с Тюмени, и сразу впечатлил нас город. Он сразу бросается в глаза то, что он чистый. Везде все сделано аккуратно и больше в татарском стиле, что зеленые, синие оттенки с белыми домами, как бы в Тюмень-то уже как бы не так уже. Искитмәле, бик каты тезек. Мин баш әйләнеп китә, бик каты тезек. Урамнар барса бергә җайланган, бик матур, яшелсәгә күмелгән. Мондай чит илгә дә барып җиргә тигел, мондай матурлык, güzellik Мөслимдәгене. Мөслим шундый искиткеч авыл. Без шуннан да бик рәхәтләнеп йөрдек. Бу авылда бик кызык бинасалары да бар, бик кызык, общественный площадкалар, шуннан да бүтән районнарга мисал. Экскурсияларда булдык. Юк кына нәрсәләрдән дә шундый матур иттереп ясалынган. Шу тиклем башлык кешеләр яши бу Мөслимдә. Сокланып, үзебездә кайтып ясарбыз дип өмет итәбез. Бик матур як. Сабантуй милли юлалар, гореф-гадәтләр бүгенге көнгә кадәр сакланган бердән-бер бәйрәм дисәк тә була. Элек яшь киленнәр бәйрәмгә дип сөлге чиккән, сөлгеләрнең иң матурын көрәш батырына бүләк иткәннәр. Гореф-гадәтләрне яңарту йөзеннән шигүле сөлге бәйгесе игълан ителгән иде. Конкурска 32 кулышы килде. Концертта әлеге бәйгенең җиңүчеләре дә бүләкләнде. Аллага шөкер, мин инде үземнең татар кызы булуым белән һәм инде татар булып тууым, татар кызы булуым белән бик каты горурланам. Бүген чит регионнардан килгән кунакларга, гомумән Мөслим җирлегендә яшәгән милләттәшләребезгә ихлас күңелдән зур рәхмәтемне әйтәм. Алар молодцы, әһәрин, һаман да шулай булсын. Шушы гүзәллекне, халкымның әйбәтлеген, шушы гына, шушы төбәктә генә шын татарча телебезне яратып сөйләшкәннәрен бүтән Рәсәйдә сибелеп яшәүче, бүтән дөньяга сибелеп яшәүче татарлар күреп китәчәк бит. Бүтән Рәсәй сабантуйлары Рәсәй буйлап узып тора һәр елны. Әмма минем иманым камил, менә Мөслимнеке тарихка алтын хәрефләр белән язылачак. Татарстан сәнгать осталары концертын мөслимлеләрдән бигрәк районыбыз кунаклары бик яратып кабул итте һәм көчле алкышларга күмде. Концерттан соң кичке сәгать 10-да бәйрәм салюты булды. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Если вы почувствовали запах газа, не игнорируйте его, не совершайте ошибку. Почувствовав запах газа, сразу откройте окно, перекройте газ и звоните в газовую службу по телефону 04 или 104 с мобильного.
Единственное, о чем вы потом в более взрослом состоянии можете жалеть, это о тех возможностях, которые давала вам жизнь, которыми вы поленились или побоялись воспользоваться. Никогда не упускайте возможности. Пробуйте, все в ваших руках, и ход за вами. Удачи! Конкурс «Твой ход» дает шанс проявить себя любому студенту. После этого команды будут работать над проектами и менять этот мир к лучшему. Я свой первый ход сделал. Я амбассадор НЛСК. Теперь твой ход. Не бойся, делай свой шаг, делай свой ход. Сделай свой ход и прояви себя. Мы ждем именно тебя. Не бойся, решайся. Это именно твоя возможность быть здесь и сейчас. Татар әдәбияты классигы, галим һәм дәүләт эшлеклесе Галимҗан Ибраһимов 1887 елның 12 мартында Уфа губернасы Стәрлетамак өязе, хәзерге Башкортстанның Авыргазы районы Солтан Мурат авылында Гыйрфан хәзрәт һәм Биби Хәсәнә абыстай гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Башлангыч белемне авыл мәдрәсәсендә һәм рус мәктәбендә ала. 1898-1905 елларда Оренбургтагы Вәли Мулла мәдрәсәсендә, 1906-8 елларда Уфадагы Галия мәдрәсәсендә укый. Галия мәдрәсәсеннән киткәч, Галимҗан Ибраһимов Казак далаларында, Әстерханда балалар укыта, урамда төрле эшләрдә эшли. 1909-12 елларда Казанда язылган романтик рухтагы хикәяләре һәм романы аны шул заманда ук талантлы әдип итеп таныта. Ул шулай ук әдәби тәнкыйть һәм публицистика өлкәсендәге эшчәнлеген дә җәелдереп җибәрә. Мәкаләләрендә татар әдәбиятының торышы, айрым жанрларының үсешенә, татар матбугатына, сәнгатькә, милли театрга, әдәби телгә, тарихка бәйләнешле күп төрле актуаль мәсьәләләрне күтәрә һәм аларны заманның алдынгы идея эстетик карашлары нигезендә хәл итәргә омтыла. 1912 елда Галимҗан Ибраһимов Киевка китә һәм анда 7 айга якын ирекле тыңлаучы сыйфатында университетта укый. Мөселман студентларның яшерен оешмалары эшендә катнашканы өчен 1913 елның апрелендә кулга алына. Шул елның җәендә иреккә чыгарыла. 1913 елның көзеннән 14 елның февраленә кадәр Галимҗан Ибраһимов Казанда нәшр ителгән «Аң» журналы редакциясендә җаваплы сәркәтип булып эшли. Бу чорда аның иҗатында иҗтимагый проблемалар кыюрак күтәрелә башлый. Әсәрләрендә реалистик образлар өстенлек ала. 1915-17 елларда ул Уфада Галия мәдрәсәсендә укыта. Әлеге чорда әдәби әсәрләр иҗат итүе белән бергә гыйльми-педагогик хезмәтләр язуга да зур игътибар бирә. 1917 елгы февраль инкыйлабыннан соң үзенең бөтен игътибарын көндәлек матбугат һәм революция эшенә юнәлтә. Күп тә үтми ул Фатих Сәйфи Казанлы һәм Шәриф Сүнчәләй белән бергә Уфада татар телендә Ирек газетасын чыгара башлый. Татар-башкорт мөселман сул эсерлар партиясын оештыручыларының һәм аның җитәкчеләренең берсе була. Галимҗан Ибраһимов Милләт мәҗлесе һәм учредительләр җыены депутаты булып сайлана. 1918 елда Мулланур Вахитов һәм Шәриф Манатов белән берлектә РСФСР Милләтләр эшләре халык комиссариаты каршындагы Ичке Россия мөселманнары эшләре комиссариатын оештыруда катнаша. Әлеге комиссариат тарафыннан чыгарылган Чулпан газетасына мөхәррирлек итә. 1919-20 елларда Үзәк мөселман хәрби коллегиясе әгъзасы булып тора. 1920 елдан
ТССР Мәгариф халык комиссариатында эшли. Безнең юл һәм мәгариф журналларын оештыручыларның берсе һәм мөхәррире була. Гражданнар сугышыннан соң Галимҗан Ибраһимов үзен тулысынча әдәби иҗат эшенә багышлый. Мәгариф системасын җайга салуда, кадрлар әзерләү мәсьәләсен хәл итүдә турыдан-туры катнаша. Әдәбият һәм фән өлкәсендәге казанышлары өчен 1928 елда Галимҗан Ибраһимовка хезмәт батыры исеме бирелә. 1934 елда СССР язучылар берлегенә кабул ителә. 1937 елның 29 августында Галимҗан Ибраһимов контрреволюцион хәрәкәтенә катнашуда гаепләнеп, Ялтада кулга алына һәм Казанга озатыла. 1938 елның 21 гыйнварында ул Казандагы Пләтән төрмәсе хастаханәсендә вафат була. Җирләнүе Казанның Архангел зиратында дип фаразлана. Анда язучыга куелган һәйкәл тора. Әдипнең кулга алыну вакытында чекистлар тарафыннан төяп алып кителгән бай кулъязма архивы һәм шәхси китапханәсе исә НКВД подвалларында юкка чыга. 1955 елның 24 сентябрендә Галимҗан Ибраһимов исеме акланды. 30 еллык иҗаты дәврендә ул 20ләп хикәя, 3 повесть, 4 роман, 1 пьеса, айрым китаплар рәвешендә 12 фәнни хезмәт, 500-гә якын тәнкыйть һәм публицистик мәкалә, тел һәм әдәбият буенча 10ннан артык дәреслек бастырып чыгара. Социалистик реализм кысаларында булуларына карамастан, чынбарлыкның кылачлы фикерләү, тормыш вакыйгаларын аларның бүтән каршылыклары, хисси сурәтләү чаралары аша чагылдырылуы белән әдипнең яшь йөрәкләр, безнең көннәр, Казак кызы, Тирән тамырлар романнары, Кызыл чәчәкләр, Татар хатыны ниләр күрми повестләре, Алмачуар, Язбашы хикәяләре һәм башка әсәрләре әдәбиятыбызның алтын фондына керде. Татарстан Фәннәр академиясенең Тел, әдәбият һәм сәнгать институтына, Казандагы һәм Уфадагы урамнарга, гимназиягә аның исеме бирелде. Туган авылында музее эшли. 1996 елда Башкортстанның Авыргазы районы хакимияте тарафыннан Галимҗан Ибраһимов исемендәге премия булдырыла. Әдипнең күп томлыклары нәшер ителде, тормышы һәм эшчәнлегенә багышлап төрле чаралар үткәрелә.